الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Һичшиксез барча мактауга, хәмд һәм сәнәгә галәмнәрнең Раббысы, хуҗасы һәм тәрбиячесе Аллаһ кына лаеклы. Шәһадәт китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк, һәм Мухаммад Абдулла улы аның соңгы илчесе һәм пәйгамбәре. Соңгы вакытта җәмәгать еш төрле чирләр, авырулар турында сөйләшәбез. Бер-беребезне кисәтәбез, саклыкка чакырабыз. Чирләгәннәр дәвалану чараларын карый, чирләмәгәннәр саклану юлын эзли. Ләкин безнең тән чирләре белән бергә башка төрле чирләр дә бар. Башка төрле чирләр дә бар, хәтта алар кайбер очракта тән чиреннән дә куркынычрак булырга мөмкин. Һәм шул чирләрнең берсе турында әйтеп китәсе килә бүген. Ул безнең наданлык. Әйе, наданлык, гыйлемсезлек, җәһиллек ул чир. Ул авыру. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үз хәдисендә аны шулай дип атады. Мәшһүр бер хәдистә Җабир ибн Абдулла исемле сәхабә әйтә. Бер вакыт сәфәрдә булганда, юлда булганда арабыздан бер кешенең башына таш тиеп, башын ярды. Башын ярды вә йоклаганда ул кеше төшләнә. Төшләнә, гөселен югалта. Гөсел алырга мәҗбүр була. Тирә-юнендә булган якын сәхабәләрдән сорый, нәрсә эшләргә миңа? Гөсел кыйныргамы су белән, яисә бәлки тәяммум алсам шул җитә микән дип сорый, киңәшләшә. Алар инде әйтәләр, юк, син бит юына аласың, су бар, гөсел ал. Һәм бу кеше шушы җәрәхәтләнгән башы белән гөсел кыйнып, шушы гөсел кыйнганнан соң вафат була. Шушы ярасына пычраклар керепме, яисә салкыннанмы, ягъни шушы гөсел кыйну инде аңа җәрәхәтләнгән килеш юыну файдага булмыйча, ул һәлак була, вафат була. Һәм пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям бу хәбәр ирешкәч, ул әйтә: "Каталуху каталахумуллаһ." Алар аны үтерделәр. Аллаһ аларны һәлак итсен. Әлә сәәлу, нигә алар сорамыйлар? Из лам я'ламу, белмәгәндә. Фә иннәмә шифаул айи ас-суал. Дөреслектә бит наданлыкның шифасы ул сорау, диде. Алар аны һәлак иттеләр, белемсез, гыйлемсез фәтва биреп, хөкем чыгарып, гыйлемнәре булмыйча кешегә хөкем чыгардылар ва шуның белән кешене һәлак иттеләр, үтерделәр, диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Нигә сорамыйлар? Белмәгәндә. Чөнки бит наданлыкның шифасы сорау ди. Ягъни бу хәдистән без аңлыйбыз, наданлык, гыйлемсезлек ул димәк чир. Ул авыру. Һәм кеше тумыштан бирле аның белән чирли. Врожденный дип әйтергә мөмкин без аны. Һәм әгәр дә кеше шушы чирне дәваламаса, аның белән көрәшмәсә, ул чир аның бер кайда китми. Киресенчә арта бара, прогрессировать итә. Һәм шушы чир, тән чире ничек безнең агъзаларыбызны боза, поражать итә, шулай ук наданлык та кешенең төрле тормыш өлкәләрен боза. поражать итә. Наданлык кешене бозыклыкка илтә беренчедән. Юсуф сүрәсендә, Юсуф алейхиссалам кыйссасында кайчан хатын-кызлар аңа каршы мәкерлек кылалар, аны бозыклыкка, зинага этәрергә тырышалар. Шул вакытта Юсуф алейхиссалам әйтә, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать мөрәҗәгать итеп: "Ва илла тасриф анни кайдахунна асбу илайһинна ва кум минал җаһилин." Әгәр дә син мине аларның мәкерлегеннән коткармасаң, мин аларга бирешәчәкмен һәм наданнардан булачакмын, ди. Җаһилләрдән. Юсуф алейхиссалам ачыктан ачык әйтә, кемнәр бозыклыкка төшә, кемнәр шушы зинага һәм башка төрле гөнаһларга бата, наданнар, гыйлемсезләр, җаһилләр, дини гыйлем алмаучылар. Шулай ук наданлык кешене бер-беренә золым кылуга, хәтта бер-берен үтерүгә илтә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә әйтте, кыямәт көне якынайганда гыйлем, юрфаул илм, гыйлем күтәрелер, югалыр гыйлем. Гыйлем югалгач, наданлык таралыр, ә наданлык таралгач, үтерү күбәер, диде. Наданлык, гыйлемсезлек, динеңне белмәү менә нәрсә китерә үз бер-береңә золым китерүгә, хәтта бер-береңне үтерүгә дә. Һәм ахыр чиктә гыйлемсезлек, наданлык кешене иң зур гөнаһка этәрә. Ул да булса Аллаһ Тәгаләгә ширек китерү, тиңдәш китерү. Моны без Муса алейхиссалам кыйссасыннан күрәбез. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ваҗавазна би бани Исраил аль-бахра фатау аля кауми яъкуфуна аля аснамин лахум." Һәм без Муса кавемен диңгез аша үткәрдек. Һәм алар килеп җиттеләр бер кавым янына. Ул кавым, ул халык потларга табына. Һәм бу халык Муса алейхиссәламның кавымы нәрсә ди? Калу я Муса җәгәл лана илаһан кама лахум алиһа. Әй Муса, безгә дә аларныңкы кебек потлар яса әле, без дә аларга табыныр идек ди. Карагыз. Һәм Муса алейхиссәлам нәрсә ди? Кала иннакум каумун таҗһалун. Муса әйтте, сез хакыйкатьтә надан халык ди. Сезне шушы сүзгә, шушы гамәлгә Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш китерүгә нәрсә этәрде? Сезнең наданлыгыгыз, гыйлемсезлегегез, динне белмәвегез. Әгәр дә хакыйкатьтә Аллаһ Тәгаләне аңлаган булсагыз, аның кодрәтен, аның куәтен, бу дөньядагы максатыгызны ул вакытта сез һичшиксез авызыгыздан мондый сүз чыкмас иде. Юкка да ислам дине безне гыйлем алуга этәрми. Ислам дине безне гыйлем алуга боера. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва салламның күп кенә хәдисләре гыйлем алуның фазыйләте турында. Коръәндә Аллаһ Раббыбыз күп кенә аятләрдә фә'ләм бел, фә'ләму белегез дип безгә боера гыйлем алуны. Шуңа күрә дә юкка гына әйтелмәгән, гыйлем алу һәрбер мөселман ир һәм хатынның фарызы. Аның өчен ул бурыч. Әгәр дә гыйлем алмый икән, ул гөнаһлы була. Чөнки җәмәгать гыйлемсезлек белән, наданлык белән кеше үзе белмичә дә зур-зур хаталар эшли. Шушы зур-зур хаталар сәбәпле ул гөнаһларга ия була, яисә үзенең изге гамәлләрен боза. Мисал өчен берничә китерик. Коръән укыганда гына да без бер хәрефне үзгәртеп, тулысынча мәгънәсен алыштырырга, бөтенләй бозырга мөмкинбез. Бисмиллаһир рахманир рахим дип әйтәбез. Рәхимле һәм мәрхәмәтле Аллаһның исеме белән бисми, исми дип әйтәбез. Әгәр дә шунда биисми дисәк, кемнеңдер мәсәлән теле теш, шундый сөйләшүчеләр бар, сакау белән сөйләшәләр. Биисмиллаһи дип әйтсә, нинди мәгънә килеп чыга? Аллаһның гөнаһысы белән дип. Бик куркыныч. Аллаһның исеме белән башлыйм дию урынына Аллаһның гөнаһысы белән башлыйм дип әйтә. Аузу биллаһ. Астагфирулла, Аллаһ сакласын. Яисә Фатиха сүрәсендә Ияка нa'буду дип әйтәбез. Тәшдид белән икеләтеп Ияка нa'буду. Моның мәгънәсе сиңа гына гыйбадәт кылабыз. Әгәр дә шушыны икеләйтмәсәк, Ияка дип әйтсәк, Ияка нa'буду. Мәгънәсе нәрсә була? Кояшның күләгәсенә табынабыз дигән сүз. Ияка нa'буду, без сиңа гына табынабыз. Ияка нa'буду, кояшның күләгәсенә табынабыз. Шушыны кеше намазында укып, аның намазы дөрес буламы? Юк, һичшиксез. Яисә әйтәбез, Сираталлазина ан'амта алейхим. Шуларның юлы белән алып бар, кемнәргә син үз нигъмәтеңне күрсәттең. Фатиха сүрәсендә сорыйбыз. Ан'амта. Син, әй Аллаһ, кемгә нигъмәтеңне күрсәттең, шулар юлы белән безне алып бар. Кемдер әйтсә, ан'амту алейхим. Мәгънәсе нәрсә була? Әй Аллаһ, мин кемнәргә нигъмәтне күрсәттем, шуның юлы белән алып бар мине. Бер генә хәрәкә үзгәрә. Ән'амта дисәк, Аллаһ, син кемгә нигъмәт күрсәттең? Ән'амту дисәң, мин, ягъни кеше укучы кеше әйтә, мин кемгә нигъмәт күрсәттем, шуның юлы белән мине алып бар дип әйтә. Яисә безнең мәшһүр Ихлас сүрәсендә Кул һуаллаһу ахад дип әйтәбез. Кул һуаллаһ. Калын итеп кул. Әгәр дә кул һуаллаһу дип әйтсәк, мәгънә үзгәрә. Калын итеп кул һуаллаһ дисәк, әйт Аллаһ ул бер дигән мәгънә. Әгәр дә кул һуаллаһ дисәк, аша Аллаһ ул бер. Ничек мәгънә үзгәрә? Калын әйтү һәм йомшак әйтүдән. Яисә шулай ук еш укыла торган сүрәләрдә Кул а'узу би раббил фалак мин шәрри ма халак. Мин шәрри ма халак. Мин Аллаһ Тәгаләгә сыенам, ул бар кылган әйбернең начарлыгыннан. Мин шәрри мә халяк дигән сүз, мин Аллаһка Аллаһ бар кылган әйбернең начарлыгыннан сыенам, ярдәм эзлим. Халяк. Халяка бар кылган дигән сүз. Өч төрле ха хәрефе бар гарәп телендә. Халяк дисәк, бар кылган әйбер булса. Халяка дисәк, кырган дигән сүз, чәчен кырган. Һәм мәгънәсе булып килеп чыга, мин Аллаһ Тәгаләгә ул кырган әйбернең начарлыгыннан сыенам. Яисә һәлак. Ул вакытта мәгънәсе мин Аллаһ Тәгаләгә ул һәлак иткән әйбернең начарлыгыннан сыенам килеп чыга. Карагыз, җәмәгать, бер хәрефне үзгәртүдә өч төрле мәгънә. Халака бар кылды. Халака кырды. Һәләкә һәлак итте. Бер хәрефне үзгәртүдән әгәр дә кеше шулай итеп намазында мәгънәсен үзгәртеп укый икән, аның намазы да дөрес булмый. Кеше дистәләгән еллар буе мәчеткә йөреп шушы әйберләрне белмәскә мөмкин. Нәрсә укыйбыз намазыбызда? Аны бит килеп өйрәнергә була, җәмәгать. Бу Коръән уку мәсьәләсендә генә. Бар башка өлкәләр, әйтик, никах, талак. Талак халыкта таралган өч мәртәбә бер юлы алырга әйтелергә тиеш дип. Кешеләр киләләр, менә мин без талак әйтештек, мин хатыныма өч талак әйттем, хәзер инде безгә никахны яңадан укырга иде. Ә ул белми, өч талак әйтсә, инде яңа никах укырга мөмкин түгел. Аның хатыны аңа бөтенләй тыелган була. Хәтта ул хатын икенче иргә кияүгә чыгып, ул икенче ир аны аерганнан соң гына ул аңа кире өйләнергә мөмкин. Өч талак әйтсә. Бу нәрсә? Бу белмәү, бу наданлык. Кемдер истинҗа мәсьәләсе дип әйтик, җенес әгъзаларыбызны юу, кемдер аны тәхәрәт алганда гына кирәк дип уйлый. Тәхәрәт алганда истинҗа кыла, ә башка вакытта хаҗәтен үтәгәннән соң истинҗа кылмый. Истинҗа кылмагач, димәк, аның киемендә нәҗис, пычрак. Ул киеме белән намаз укый икән, намазы опять дөрес түгел. Карагыз, җәмәгать, күпме безнең белмәгән әйберләребез һәм халыкта бу таралган. Ничек Аллаһ Тәгалә каршында җавап бирәбез? Бүгенге көндә альхамдулилла мөмкинчелек бар, гыйлем алырга бөтен юллар ачык. Коръәнне дөрес итеп, гарәпчә дөрес хәрефләрен әйтеп укырга өйрәнергә бөтен шартлар тудырылган. Ә кайберәүләр инде 5-10 ел буе һаман шушы транскрипция белән Коръән укып йөриләр. Транскрипция белән кайчан рөхсәт ителә укырга намаз? Син гарәпчә өйрәнгәнче, шул вакытта гына. Ягъни дингә килдең, намаз укырга синең өстеңдә фарыз. Син намазны мин укый белмим дип калдырырга хакың юк. Син укыйсың транскрипция белән өйрәнеп. Ләкин шул ук вакытта син өйрәнергә тиешсең дөрес итеп гарәпчә укырга. Дөрес итеп гарәпчә укымасаң, синең вакытыңда уже намазың да дөрес булмый. Бу бик куркыныч, җәмәгать. Бик куркыныч. Аның белән бер дә шаярырга ярамый, вакытны сузырга ярамый. Кыямәт көнендә кешенең дәрәҗәсе беләбез. Коръәнне кайда укуыннан туктады шунда. Кыямәт көнендә әйтелер, укы Коръәнне, күпме беләсең яттан. Укый, укый һәм кайда кадәр туктады, шунда булыр дәрәҗәсе җәннәттә иншалла. Әгәр дә кеше дөрес укый белми, аның дәрәҗәсе күтәрелерме? Әгәр дә ул хаталар җибәрә, әгәр дә халяк урынына халяк дип әйтә, ияка урынына ияка дип әйтә, дәрәҗәсе булырмы, юкмы? Инде Аллаһ субхана ва тааля безләргә безләрне данлыктан сакласын иде, безгә гыйлем алу юлларын җиңеләйтсә иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһал азим. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу